Бу ветеринария техникумы 90 еллык юбилейын билгеләп үтте. Уку йортының тарихы 1931 елның 25 августынан башлана. Техникум шәһәр һөнәр училищесы бинасында урнашкан була. Беренче вакытта ул ветеринарлар әзерләү юнәлешендә эшли. Соңрак белгечлекләр исемлеге киңәйтелә. Юбилей тантанасына уку йортын төрле елларда тәмамлаучылар, укытучылар чакырылган иде. Хис кичерешләре белән алар безнең бу районындагы хәбәрчебез Алсу Самигуллина белән дә уртаклашты. Буа ветеринария техникумын 10 еллар дәверендә меңдәгән белгеч тәмамлаган. Күбесе укуларын югары уку йортларында дәвам итә. Дәрәҗәле исемнәргә лаек була. 2000 ел чыгарылышы Дамир Хайруллин бүген Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясендә укыта. Фармакология, токсикология һәм радиология кафедрасы доценты. Нам дало очень большое направление в жизнь. Техникум безгә тормышка юллама бирде. Алган белемнәр, туплаган тәҗрибә зур ярдәм булды. Әлки авылыннан Әлфит Фәттахов та ветеринария техникумын тәмамлаган. Нәкъ 50 ел элек. Ул техникумда алган һөнәренә тугры калып, гомере буе авылында ветеринар булып эшли. Эшләдек матур иттереп, безгә техникумда биргән белем безгә һәр вакыт кирәк булды. Без каягына эшләсәк тә, biz инде техникум битергән егетләр, кызлар, biz урыннарыбызны таптык. Без шуңга кадәр эшләдек. 1998 елга кадәр техникум бары тик ветеринарлар гына әзерли. Елына якынча 120 кеше чыгарыла. Директор вазифасына Вәгыйз Сынгатов килгәч, белгечләр исемлеге шактый киңәйтелә. Бухгалтерлар, юристлар, социаль хезмәткәрләр, урман хуҗалыгы белгечләре, фермерлар, зоотехниклар һәм газчылар укыта башлыйлар. Районга газовиклар кирәк иде. Ул вакытта Башкирияда, Стәрлетамакта әзерләре заочный газовиклар. Онда балалар шунда барга җыенганнар, бездән аннан соң Камил Мусалинович белән сөйләшеп, монда ачып җибәргә булдык. Техникумның матди базасы да яңартыла. Яңа бина төзелә. Көчле укытучылар коллективы формалаша. Ветеринария техникумы Россия әһәмиятендәге уку йортына әверелә. Техникум с большой историей. Техникумның бай тарихы, матур традицияләре, зур үрләр яулаган чыгарылышлары бар. Әлеге уку йортын тәмамлаучылар аның данын республика дәрәҗәсендә генә түгел, бөтен илгә таныта. Бәйрәм кунаклары туган уку йортларында тормышның бүгендә кайнап торуына шат иде. Яхшы белгечләр әзерләү традициясе дәвам итә. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.